17 марттан 20-на тиклем башкалабыз Өфелә агрокомплекс 2020 махсуслаштырылган ярминкә узды. Шәхси эшкуарлар, yetişтерүчеләр елда был сарала катнашып, бер-бере менән тәҗрибә уртаклаша, һатуга үз товарларын тәкъдим итә. Кала халкын әлбиттә авыл хуҗалыгы товары кызыксындыра. Хәләл ит, хәләл йомыртка, хәләл май дигән төшенсә менән һатып алучы бүген яхшы таныш. Хәләл рөхсәт ителгән, саф, таза дигән аңлата. Һәм был төшенсә елдан-ел халык аңына табигый рәвештә еңә бара. Шунһыд мөмкин түгел, чөнки хәләл ризыктан сәламәтлеккә тик файда гына. Һәм әлбиттә, хәләлгә ихтыяҗ арту менән yetişтерүчеләр һаны арта. Бәгъзе берәү эш юклыкка зарланһа, икенчеләр авыл ерендә үз хуҗалыгын аса. Ат, һыер, һарык асрай, кымыз әсетә, буда коя, ит, һөт һата. Эш хәләл көс менән башкарылһа ла, һатуга сыгарганда ризыктың хәләлме түгелме икәнен исбатлау мәсьәләсе менән осраша һатучылар. Буданы хәләл дип әйтеп була, чөнки уның составында холы уны, холы, шәкәр һәм һау гына тора. Халыкка зарар килтерерлек башка әйбер кушылмай. Һуңгы вакытта халык буданы күпләп ала, хәтта башка халыктар да, чөнки күптәр уны белә, теге составын белә, аңлай, халыкка уның файдаһы бар икәнен белеп торалар. Күптәр хәзерге вакытта натураль табигый азык менән азыкты эзләй, шуның менән туклана инде. Әйе, кымыз будала бер аз микъдарда спирт бар, чөнки ул әсетелеп эшләнә. Әмма динебез өйрәтмәһе буенча исемлек акылды томалама икән, киресенчә файдага булһа, уны хәләл дип атарга мөмкин. Ярминкәлә шулай ук кәзә һөтеннән сыр, иремсек, туңдырма yetişтергән кардәшебез белән таныштык. Продукцияны без химический белән юмыйбыз, без пищевой сода белән юабыз. Бер нидә химияләкмәй. Консервантлар кушмыйбыз, безнең сырларга мороженое эшләйбез, сыр эшләйбез. Әле менә быелгыдан күп сораулар буенча инде без йогуртлар эшли башладык. Обезжиренный йогуртлар бу основном балаларга инде. Балаларга хакын обезжиренный булгач хакыда төшә, потому что безнең сливкадан мороженое эшләйбез. Мороженое отдельно сатабыз, йогуртны отдельно сатабыз. Основной сату интернеттан инде. Интернеттан, Инстаграмнан безнең логистический доставка. Талкандың файдаһын барыбыз да белә. Кыздырылган курма сифлегенә түгел, бүген һатуда гөлйемеш, имбир һәм башка тәмле ес менән аңкыган талканды осратырга мөмкин. Талканды тода итеп эшләйбез, безнең анда берничә фракция тодартыла, аннан юла барабанда прямо весне итеп, аннан үстерәбез, әдгенә менә шулай шатып сыка белән туктатабыз, киптерәбез шул и аннан таттырабыз инде шулай. Балдың һаулыкка ис киткес файдаһы хакында 1400 ел элек үк хәдисләрдә һәм изге Коръәндә әйтелде. Өфе районында умарта тоткан Наил һәм Ринат Нургалиевтар бал нигезендә һаулык өчен товарлар yetişтерә, экспортка ладата. Безнең продукциялар витаминдар бар, кремдар бар һәм ул әлбиттә бөтенләй бал булгас, ул хәләл. Куркмаенча без аны тотына алабыз. Менә мәсәлән, минем кулда ул прополис, ул концентрат, берничә генә тамсыгы, бер стакан һуга без аны эсәк, безнең организм көне буена бөтен авырулардан профилактика була дип әйтергә була инде. Ит продукцияһын yetişтерүчеләр аерым игътибар астында булырга тиеш, ди хәләл стандарты эксперты Илнур Мөхәммәтьянов. Махсус курс үтеп, сертификат алмаенча торып, yetişтерүче товарын хәләл дип атарга хакы юк. Безнең ассортиментта вареный колбасалар бар, пешерелгән, полукопченый колбасалар, полукопченый деликатестар, тавык этеннән. Основной безнең состав колбасаларда гыйр ите һәм кош ите. Хәләл сертификаты безгә диния назаратыннан бирелде. Тәүдә безнең предприятие аудит үтте. Һуңнан безне укыттылар. Шуннан һуң экзамен сдавать иттек. Быелгы агрокомплекс ярминкәһе шуныһы менән истә калды. Башкортстан Республикаһының авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм Башкортстан мөселманнарының диния назараты янындагы хәләл индустрияһын үстерү үзәге менән был юнәлештә бергә эшмәкәрлек алып баруга килешү төзелде. Я думаю, что наше сотрудничество с Министерством сельского хозяйства Республики Башкортостан создаст благоприятную возможность для повышения качества продукции и
повышения экономических показателей. Сегодня наш Центр развития индустрии халяль при Духовном управлении мусульман Республики Башкортостан подписал соглашение о сотрудничестве с Министерством сельского хозяйства Республики Башкортостан. Это для нас сегодня знаменательное событие для нашей республики, поскольку наша республика считается мусульманским регионом. И, соответственно, совместно с Министерством сельского хозяйства мы будем тесно сотрудничать именно в сфере производства продуктов питания халяль, сертификации и будем следить за контролем всего цикла производства халяль-продукции. Сараның һуңгы көнендә хәләл темаһы буенча айрым һөйләшүләр узгарылуы был юнәлешкә дәүләт тарафыннан да игътибар зур дигән аңлата. Алдагы киләсәктә балалар баксаһы, мәктәптәрдә лә туклану менюһы хәләл стандарты белән төзелер дигән ышаныста калабыз.